Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулихил кәрим, ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылучыга, сезне дә, безне дә барча нигъмәтләр белән нигъмәтләгән, бүләкләгән Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә хәмдә-сәнәләребез, мактауларыбыз һәм олыглауларыбыз булса иде. Пигамбәрләрнең иң соңгысына, пигамбәрләрнең таҗы, бәһре булган, безгә бәхет-сәгадәт, шатлык-сөенеч юлын өйрәтеп, аңлатып калдырган, Безгә һәрберебезгә кудвәт булган Мухәммәд аләйһиссәләтү вәссәламгә безнең күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз, догаларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Һәм пигамбәрләрнең иң соңгысына, пигамбәрләрнең таҗы булган, бәһре булган Мухәммәд аләйһиссәләтү вәссәламгә безнең күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз ирешсен. Һәрберебезгә дә Пигамбәребез аләйһиссәләтү вәссәламнең шәфәгатенә лаеклы булуын насыйп вә ясар әйләсен. Һәм сезгә дә Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте, олуг бәрәкәте ирешсен. Ике дөнья шатлык-сөенеченә, иминлегенә ия булып, шушы җомга вәгазьләре һәрберебезгә дә хәерле, файдалы гыйлемнәрдән булса иде. Аллаһы Тәгалә бу дөньяда һәрбер кешене сыный. Һәрберебез сыналабыз. Байлык да ул сынау, факирлек дә сынау. Матурлык да сынау, матурлыкның югалуы да сынау. Эшле булуы да Сынау, эшсез булуы да сынау. Һәрберебез һәр көнне сыналабыз. Әгәр дә ул Аллаһы Тәгалә тарафыннан килгән сынауны, дәресне дөрес иттереп кабул итеп, дөрес иттереп нәтиҗә ясап, күңелебез белән, рухыбыз белән, җаныбыз белән без Яхшы якка үзгәрсәк, ул дәресне дөрес иттереп кабул итеп, разый булып кабул итсәк, шөкрана кылсак, без тагын да, иншалла, югарырак дәрәҗәләргә менәбез, иншалла. Аллаһы Тәгаләгә тагын да якынаябыз, иншалла. Әгәр дә кабул итмәсәк, зарлансак яки башка якка, начар якка үзгәрсәк, ул очракта аның нәтиҗәсе дә шундыйрак булыр. Менә Аллаһ Тәгаләнең сөекле Расуле Мухаммад алейһиссалату вассалам хәдисләрен берсендә, Бухари хәдисендә хәбәр итә. Безгә мисал китерә. Ул хәдисне Абу Хурайрадан радияллаһу анһудан хәбәр ителә. Әбу Хурайра ул пәйгамбәребез алейһиссалату вассаламның һәрдаим янәшә булырга тырышкан сәхабәләрнең берсе һәм бик күп хәдисләр безгә җибәргән. Анын аша безгә һәрберебезгә дә хәдисләр бик күп җиткезелгән дип әйтеп була. Хәбәр ителгән. Менә Әбу Хурайра радияллаһу анһу әйтә. Көннәрдән бер көнне пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам безгә өч Бану Исраил кешесе турында хәбәр итә башлады. Инна саласата мин бани Исраиля абраса ва акраа ва ағма. Пәйгамбәребез мисал китерә. Бану Исраил кавемендә бер җирлектә яшәгән өч кеше турында. Алар факир булганнар, мохтаҗ булганнар, факирлек сынавы белән Аллаһ Тәгалә сынаган. Һәм өстәмә тагын аларга Аллаһ Тәгалә авырту сынавын биргән. Беренчесе, хәтта пәйгамбәребез әйтеп китә, кайсы авыртулар. Бар, беләсезме, авыртулар, син чирлисен, баш авыртуы мәсәлән, әмма дә ләкин башкалар күрмәскә мөмкиннәр ул чирне. Ә монда заһири рәвештә кешенең чирле икәнлеген күрсәтә торган һәм кешеләр ул кешедән бераз читләшә торган. чирләр турында пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хәбәр итә безгә. Беренчесе әбраса вә акрага вә ағма. Беренчесе пәйгамбәребез әйтә, ул кешенең бер бөртек чәч булмаган килеш булуы. Ниндидер чир сәбәбендә яки тумыштан, бәлки, Аллаһы Тәгалә шундый сынау бирде, бер бөртек чәч тәнендә юк. Бигрәк тә ябык, факир кеше булгач, бер бөртек чәч булмагач, һәм галимнәр әйтәләр, чәч булуның, хәтта теге чәч белән кешенең бик зур өлеше матурлыгы чәч белән бәйләнә икән. Бүгенге көндә галимнәр әйтәләр. Менә шушы беренчесен Аллаһы Тәгалә бер бөртек чәче юк тәнендә һәм факир, сынаулы килеш Аллаһы Тәгалә каршында сынала. Икенчесе, анын проказа авыру. Бик куркыныч авырту, Аллаһым сакласын. Ул авыртуда Кеше тере килеш бозыла башлый. Анын көне көне түгел, төне төне түгел. Һәр көнне җафалана. Әле ул заманда бигрәк тә проказа белән авырткан кешене Аллаһы Тәгаләнең ләгънәтенә ләгънәтенә эләккән дип уйлап, күп кеше аны белән теге исәнләшү, аралашу Элемтәгә керү түгел, хәтта бер урамда, бер җирлектә, бер авылда да яшәргә тырышмаганнар. Бу Аллаһы Тәгаләнең газабына эләккән кеше, анардан читтәрәк булыйк, анардан ераграк булыйк дип уйлаганнар ул заманда. Хәтта кайбер китапларда язганнар, шайтан кагылган да дип язылган китаплар була. Димәк, бик каты сынала, авырту хәлендә, кешеләр читләшәләр, җирәнәләр анарга карап, һәм өстәмә тагын факирлек сынавы. Өченчесе исә ул сукыр булган кеше. Сукыр, факир, ашарга-эчәргә ризыгы булмаган һәм әле тагын өстәмә тән ягыннан Чирле булган, сукыр булган, дым сукыр килеш булган бер кеше. Аллаһы Тәгалә аларга сынавын әйттек бит без. Без әйтеп киттек, э, чирле булу да сынау, Шифасын бирү дә сынау, кеше үзен ничек тотыр микән? Факирлек дә сынау, байлык да сынау, Аллаһы Тәгалә тагын да сынау җибәрә. Җибәрә фәрештәне, ул фәрештә беренчесе янына килеп, нәрсә телисен дип сорау бирә. Авырткан кешедән сорап карагыз әле. Нәрсә телисен дип. Әлбәттә, Чирдән терелергә, исән-имин булырга, терелеп китеп, сау-сәламәт булырга дип җавап кайтара инде. Беренчесе бер бөртек чәч булмаган, сыналган Аллаһ Тәгаләнең бәндәсе әйтә, Матур, тылсымлы озын чәчләрем булуын, матур, ямьле, чибәр булуын, кешеләр миннән шиклән, чит, шикләнмәсеннәр, читтә булмасыннар, минем белән аралашсыннар дип, матур булуын, чәчле булуын телим, дип сорый. Фәрештә әйтә, әйе, ди. Аллаһ Тәгалә иншалла кабул итер. Ә дөнья өчен нәрсә сорыйсың? Ягъни байлык өчен. Ул шундыйрак җавап кайтара. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер риваятьтә килә, дия дип сорый. Башка риваятьтә сыерлар дип сорый дип шулай ук язылган. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә миңа берәр дия бирсә, мин бик рәхмәтле булыр идем дип җавап кайтара. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен. Исән-сау имин терелергә насыйп әйләсен дип теләк теләп фәрештә китеп бара. Икенчесе янына килә, икенчесеннән дә сорау бирә, икенчесе дә проказа белән авырткан бәндә әйтә, Исән-сау, имин тереләсем килә, дип. Дөнья өчен нәрсә телисен сон, дип сорау биргәч, миңа Аллаһы Тәгалә берничә сыер бирсә, бик рәхмәтле булыр идем, дип җавап кайтара. Икенчесенә дә фәрештә киткәндә, Аллаһы Тәгалә бәрәкәтен бирсен, Аллаһы Тәгалә шифасын бирсен, дип теләк теләп китеп бара. Һәм өченчесе янына Нәрсә телисен дип сорау биргәч, өченчесе әйтте, Аллаһы Тәгаләнен дөньядагы булган матурлыклар, яшел төс нинди икәнлеген, сары төс нинди икәнлеген күрәсем килә, матурлыкларны күрәсем килә, Аллаһы Тәгаләнең барлыкларын күрәсем килә, якыннарымны, кешеләрнен йөзләрен күрәсем килә, дип. Аллаһы Тәгалә, иншалла, шифасын бирсен. Дөнья өчен нәрсә телисен сон, дип сорау биргәч, Аллаһы Тәгалә берничә сарык бирсә, бик рәхмәтле булыр идем, дип җавап кайтара. Фәрештә дә анарга, Аллаһы Тәгалә сиңа шифасын бирсен, бәрәкәтен бирсен, дип саубулаша. Һәм чыннан да Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән, беләсезме, Аллаһы Тәгаләдән сораганда, Аллаһы Тәгалә шул ук мизгелдә күктән бирми. Аллаһы Тәгалә безгә шушы малга таба, шушы шифалану юлында безгә юллар ачып җибәрә. Ишекләрен ачып җибәрә, мөмкинчелекләрен бирә. Һәм Аллаһы Тәгалә анарга, аларга мөмкинчелекләрен бирә. Алар Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән шифаланалар һәм Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте, бәрәкәте белән маллы байлыкка, малларга ия булалар. Аллаһка шөкер, Терелделәр, Аллага шөкер, баедылар. Һәм ул бер мизгелдә түгел, әкрен-әкрен һәр көнне алар тырышлык күрсәтәләр, дияләр эшсез җөрми, сыерлар эшсез җөрми, үрчиләр, сарыклар да үрчәп баралар. Һәм шушы җирлекнең иң факир кешеләрдән иң байларына әйләнәләр. Еллар уза, әлбәттә, бер көндә түгел. Әкрен-әкрен болар хезмәт итәләр. Терлекләрен, малларын үрчетәләр һәм зур байлыкларга ирешәләр. Сынау әле бетмәде. Беренче сынау нинди иде? Юклык. Шифасы да юк, ягъни авырталар һәм факирлек. Монда хәзер Аллаһы Тәгалә шифасын да бирде. Сау-сәламәт, Аллага шөкер. Бәрәкәтен дә бирде. Сынау. Хәтта зуррак сынау булып санала. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Фәрештә янәдән боларга килә. Инде беренчесе бер бөртек чәч тәнендә булмаган ямьсез хәлдә булган кеше янына килә, нәкъ шушы ямьсез хәлдә фәрештә, мохтаҗ хәлдә килә һәм сорау бирә. Миңа ярдәм итә алмассың микән? Барып җитәргә Җирем бар. Шунда хәтле барып җитерлек маллар, ризыклар бирә алмассың микән? Бу кеше кайчандыр факир булган, кайчандыр үзе дә шулай ук мохтаҗ булып, кешеләрдән ярдәм сорап җиргән кеше әйтә, юк ди, монда сезнең кебек сорап җирүчеләр күп. Һәрберегезгә бери, бирә башласан, малсыз, байлыксыз каласың. Сиңа бирсән, тегесенә дә бирергә кирәк, тегесенә бирсән, монсына да бирергә кирәк. Юк, бирмим, дип әйтә. Бу фәрештә сорау бирә. Тукта әле, мин сине хәтерлим. Син теге кайчандыр факир булган, авырту хәлендә, сырхау хәлендә мохтаҗ булган кеше түгелмесен? Син үзен дә минем кебек мохтаҗ булдың дип әйтәсе килә. Һәм шуны җиткезә. Һәм ул нәрсә әйтә? Юк, хаталанасың. Беләсезме, кешенең зиһене, кешен инсан нәсия дигән фигыльдән килә, оныта. Кеше үз-үзенә үгетләп, насыйхәтләп, үзенә искә төшереп тормаса, оныта. Әйе, истә калдырырга мөмкин ул, әмма ләкин ул шул хәтле күптән булган дип, хәтта булган микән дип шикләнә башлый. Кеше үз-үзен алдый ала. Монсы да әйтә, юк ди, хаталанасың. Мин факир булган мизгелләр юк. Бу малларым да минем әти-әнидән, әби-бабайдан мирас булып калганнар, дип әйтә. Мирас булып калганнар, дип әйтә. Фәрештә әйтә, җавап кайтара шушы сүзгә, Ин кунта кәзибән, фәсәйяракаллаһу илля ма кунта. Әгәр дә син алдакчы булсан, алдасан, менә шушы соңгы актык сүзләрен алдау сүзе булса, фәсәйяракаллаһу илля ма кунта. Аллаһы Тәгалә сине тагын да түбәнрәк дәрәҗәгә, теге мохтаҗлык дәрәҗәсенә янәдән кайтарсын, дип әйтә дә борылып китеп бара. Сынауны уздымы? Юк, узмады. Кешелеклек сыйфатын югалтты. Аллаһы Тәгалә һәрбер биргән мал без аны эшләп тапсак та, Аллаһы Тәгалә юлларын ача, мөмкинчелекләрен бирә. Без аны үзебезнеке дип танысак та, Аллаһы Тәгалә безгә арттырып бирә башкаларга да тапшырыр өчен. Һәм ул сынауны узырга бик авыр. Икенчесе янына килә. Икенчесе кем булып авырткан әле? Нинди авырту белән? Әйе, проказ авыртуы. Бик куркыныч авырту. Аллаһы Тәгалә сакласын һәрберебезне, якыннарыбызны. Ул да инде сау-сәламәт булган, бай булган, хәзер монын зур-зур көтүләр, сыерлар, маллар, мөлкәтләр бар монда, байлыклар шактый. Һәм аның янына да проказа авыртуы хәлендә, мохтаҗ хәлендә фәрештә килә. Мохтаҗ хәлендә фәрештә килә. Һәм шул ук мөрәҗәгать сүзләре белән, шул ук сорау белән килә. Мин мосафир, мохтаҗ кеше. Ярдәм итә алмассың микән? Бара торган җиргә барып җитәргә дип, ризыклар белән тәэмин итә алмассың микән дип. Икенчесе дә ничек җавап бирә? Хәзер сиңа бирә башласан, тегесенә бирергә кирәк, туганына кирәк, күршегә бирергә кирәк. Юк, берегезгә дә бирмим дип әйтә. Фәрештә кеше кыяфәтендә, авырту хәлендә булган кыяфәт белән килгән фәрештә сорау бирә, Тукта әле, мин хәтерлим, син шулай ук минем кебек авырту хәлендә, мохтаҗ хәлендә, сыналган килеш иден. Аллаһ Тәгалә сине, сиңа бөтенесен бирде. Аллаһ Тәгалә биргәненнән уртаклашып бирә алмассың микән дип, аны үгетли, насыйхәтли, искә төшерә. Ул әйтә, юк, бу минем әти-әнидән, әби-бабайдан мирас буларак килгән байлыклар, минем тырышлыгым белән, минем хезмәтем белән дип, минеке, минеке, минеке дип кабатлап китә. Фәрештә шул ук мизгелдә әйтә, Ин кунтә кәзибән, фәсәйяракаллаһу илә мә кунтә. Әгәр дә алдыйсың икән, менә шушы сүзләрен алдау булса, Аллаһы Тәгалә сине тагын да түбәнрәк дәрәҗәгә төшерсен, чөнки син шушы сынауны узмадын, син кеше булып кала алмадын, маллар, мөлкәтләр сине боздылар. Байлыклар сине боздылар. Китеп бара һәм өченчесе янына килә. Өченчесе дым сукыр иде. Анын зур-зур көтү сарыклар, маллар, мөлкәтләр бар. Әлхәмдүлилләһ. Анарга да сукыр килеш, сыналган килеш, мохтаҗ килеш Фәрештә килә һәм сорау бирә. Булыша алмассың микән дип. Ул кеше, ул сукыр, көтү янына чыга да әйтә. Теләсән күпмесен ал, ди. Бөтенесен алып китсән дә мин разыймын, дип әйтеп куя. Чөнки мин дә синең кебек мохтаҗ идем. Минем дә бер нәрсә юк иде. Бер көнлек, өч көнлек ризыкларым да юк иде. Аллаһы Тәгалә бирде. Мөмкинчелекләрен бирде, юлларын ачты. бәрәкәтен бирде малларда һәм шушы малларым үлчеде, әлхәмдүлилләһ. Бөтенесен алып китсән дә, бик разыймын, дип әйтеп куя. Фәрештә шунда әйтеп куя. Юк, ди. Мин Аллаһы Тәгалә тарафыннан сезне сынар өчен җибәрелдем. Теге ике кардәшен сынау узмадылар. Син сынауны уздын. Аллаһы Тәгалә сиңа бәрәкәтеңне, малыңны һәм исәнлегеңне, барча Аллаһы Тәгаләнең бүләкләрен тагын да күбәйтер, арттырыр, иншалла. Бәрәкәтен бирер, иншалла. Менә шушы хәдис Ул бик әһәмиятле хәдис. Ул Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам вакытында да, хәзерге безнең вакытта да һәм киләчәктә дә бик актуаль булган хәдис, хөрмәтле җәмәгать. Шулай бит? Бүгенге көндә дә бүген без факир, иртәгә кинәт кенә бая алабыз, Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек ачып җибәрә. Бүген без бай, иртәгә Кинәт кенә бөтен нәрсәне югалта алабыз. Һәм маңгай күзенен сукыр булуы зур сынау, зур афәт. Әмма дә ләкин күңел күзенен сукыр булуы ул тагын да зуррак афәт. Чөнки ул күңел күзенен сукырлыгы Безне бу дөнья ләззәтләрдән түгел, ул ахирәт бәхетеннән, бу дөнья һәм киләсе ахирәт бәхетеннән безне мәхрүм итәргә мөмкин. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, тормышыбызда килгән һәрберебезнең сынавы, кемдер факирлек белән, кемдер мохтаҗлык белән, кемдер байлык белән, кемдер исәнлек-саулык белән сыналабыз. Шушы сынауларны ничек узабыз микән? Уйлак, уйлап, фикерләп, Аллаһы Тәгаләгә якынаю юлында булсак иде. Кешелеклек сыйфатын югалтмасак иде. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтендә булып, һәрбер тормышыбызда булган нигъмәт, акыл нигъмәте, тәҗрибә нигъмәте яки берәр дәрәҗәле урында эшлибез икән, без тырышыйк ярдәмле булырга, тырышыйк мохтаҗларга, факирләргә һәм безнең ярдәмебезгә мохтаҗ булган кешеләргә ярдәм кулын сузырга. Чөнки бүген Аллаһ Тәгалә бирде сезгә сынау, дәрәҗә сынавы, иртәгә югалырга мөмкин ул сынау. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам хәдисләрнең берсендә әйтә, Аллаһу фи ауни абди ма дама абду фи гауни ахихи. Аллаһ Тәгалә үз ярдәмен сезгә биреп торыр, җибәреп торыр. Сез башкаларга үз дәрәҗәгездә ярдәм кулын сузган саен, ярдәмегезне биргән саен, Аллаһ Тәгалә сезгә ярдәмен биреп торыр. Мәсәлән, берсенең проблемасы, соравы яки сынавы, мәсәлән, бер менлек. Бер мен анын сорауларын бетерә. Җаба, каплый, бөтен бурычларын каплап җибәрә. Кемдер бер миллион, кемдер бер миллиард булырга мөмкин. Әмма дә ләкин без үз дәрәҗәбездә булдыра алган хәтле Кешегә ярдәм иткәч, Аллаһы Тәгалә безгә башка бер, йә кеше аша, йә башка юлдан ачып җибәрә һәм шушы Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте, бәрәкәте була. Әле күптән түгел бу көннәрдә мәчетебездә ремонт ясыйбыз, реконструкция, тырыша-тырыша һәрбер тиенне җыеп барабыз. Бер егет килде, хәзрәт, ди, әллә нәрсә бай да түгел, ну менә шул хәтле ярдәм итәм, иншалла, миннән өлешем керсен. Мәчеттә гыйбадәт, изгелек кылган саен, Алла бирсә, әҗерләр, саваплар, файдалар җәмгыятебезгә, мөселманнарга булып торсын. Аллаһ Тәгаләнең йорты матур, ямьле булсын дип. Бу шул ук көнне, керткән көнне Аллаһ Тәгалә анарга бәрәкәт юлын ачып җибәрә. Башка бер сделка ясый һәм шушы сделканын шул ук акчасы шул ук көнне кайта. Әмма дә ләкин ул инде әҗер, саваплар да эшләгән. Изгелек юлында да үз малларын, мөмкинчелекләрен кулланып калдырган. Һәм ул садакатул җәрия буларак анарга әле даими рәвештә, иншалла, бу дөньяда да һәм ахирәткә хәтле, ахирәт, кыямәт көненә хәтле анарга әҗер савабы барып торыр, иншалла. Һәрберебезнең, һәрберебезнең гыйлем ягыннан, мәсәлән, бар, аңлыйсың син шушы канунны, бар шушы канунны аңламаган кеше, яки шушы кагыйдәне, яки шушы Инглиз телен, кытай телен, урыс телен, мәсәлән, аңламаган кеше, бар, өйрәт, ул синнән бер зәкят булыр, бер синнән ярдәм булыр. Чөнки гыйлем дә ул сынау, ул гыйлем белән ничек кулланырсын микән? Кешеләргә гыйлемнәрен арттырырсын микән, файда китерерсен микән? Аллаһы Тәгалә һәрберебезне нигъмәтләр белән сыный. Үзебезне ничек тотырбыз микән, ничек тормышны алып барырбыз микән? Аллаһы Тәгалә сынауларыбызны мөкәммәл дәрәҗәдә узырга насыйп әйләсен. Кешелекле булып калырга насыйп әйләсен. Аллаһы Тәгаләгә разый булган, шөкрана халәте белән Аллаһы Тәгаләгә ничек шөкрана кыла алабыз? Шушы нигъмәтләрне файдага кулланып, иншалла, һәм рәхмәтле, разый булып, иншалла, кешелеклек сыйфатын югалтмыйча. Аллаһы Тәгалә сынауларыбызны мөэмин хәлендә, мөселман хәлендә, разый хәлдә узып, сынауларны узып, тагын да югарырак дәрәҗәгә, Аллаһы Тәгаләгә тагын да якынайта торган хәлдә, якынаеп, Аллаһы Тәгаләнең бу дөньяда да бәхетле булган, рәхмәтендә булган һәм киләсе ахирәт дөньясында да бәхетле булган, рәхмәтендә булган, ике дөнья бәхетенә ирешкән бәндәләр арасында булуын насыйп вә ясар әйләсен.